Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбір темалар турында. Чаллыда да коронавирус белән авыручылар теркәлде. Татарстан буенча аларның саны 100-гә тулды. Тантаналар сарайында гаиләләр туып тора, әмма бәйрәм чарасына 10 гына кунак чакырырга ярый. Тукай премиясына кандидатлар исемлеге билгеле, алар арасында шәһәрдәшебез Факил Сафинда. Чаллыда коронавирус юктыруының беренче очрагы теркәлде. Әлеге мәгълүматны Казан Кремльнең рәсми вәкиле Лилия Галимова раслады. Шәһәрдәшебез чит илдә кыска вакытлы ялда булган, кайту белән карантинга озатылган. Соңрак аңарда авыру билгеләре ачыкланган. Шәһәрдәшебез хәзер йогышлы авырлар хастаханәсендә, температурасы юк, хәле уртача. Он сразу находился на самоизоляции, ему выдан был больничный лист. При появлении симптомов он был госпитализирован в инфекционную больницу. Были минимальные симптомы ОРВИ, сейчас никаких симптомов нет, у него состояние удовлетворительное. Как долго он будет находиться в инфекционке? По необходимости, то есть до отрицательных анализов. Татарстанда коронавирус белән авыручылар саны 10-га җитте. Россиядә 842 кеше вафат. Вазгыятьнең ни дәрәҗәдә җитди булу аркасында Владимир Путин киләсе атнаны ял атнасы дип игълан итте. Шул уңайдан Чаллыда күп кенә оешмалар эшләүдән туктый. Кибетләр, даруханәләр, хастаханәләр һәм башка иң кирәкле структуралар гына эшләячәк. Карантин аркасында бу сезонда хоккей дә башка узмаячак. Татарстанда билгесез вакытка барлык спорт сәламәтләндерү үзәкләрдә үз эшләрен туктата. То есть сюда подпадают частные фитнес-центры, частные кружки, частные всевозможные некоммерческие организации, общественные организации. То есть вся деятельность в области спорта должна быть прекращена. В том числе и свободное посещение тренажерных залов, бассейнов, всех спортивных направлений. Для таких предприятий, которые будут недобросовестно относиться к решению правительства республики и правительства Российской Федерации, соответственно, предусмотрены административные меры и получается вплоть до уголовных. Татарстан прокуратурасы бүген аңлатма җибәрде. Анда эпидемияга каршы чараларны бузган өчен җаваплылык күрсәтелгән. Җәза, штраф яки 90 тәүлеккә эшчәнлекне административ туктатып туру. Саксызлык аркасында кешенең үлеменә китерә торган санитар-эпидемиологик вазгыятьләрне бузу Россия Федерациясе Җинаять кодексының 236 статьясы нигезендә җинаять җаваплылыгына китерә. Бу җинаятләр өчен максималь җәза 5 елга кадәр иректән мәхрүм итү. Лилия Гатина, Гүзәл Габдуллина, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Татарстанда 28 марттан 5 апрельгә кадәр барлык сәүдә үзәкләрен вакытлыча ябачаклар. Бу хакта коронавирус инфекциясына каршы көрәш буенча Республика оператив штабының брифингында вице-премьер Ләйлә Фазлыева хәбәр итте. Азык-төлек товарлары, даруханәләр һәм дарухана пунктларыннан тыш барлык кибетләр дә ябылачак. 25 мартта Россия президенты Владимир Путин киләсе атнаны халык өчен эшләми торган дип игълан итүгә карамастан, кайбер гражданнар шулай да эшләүләрен дәвам итәчәк. Бу медицина учрежденияларында, даруханәләрдә, кибетләрдә, банкларда, төрле дәрәҗәдәге хакимият органнарында хезмәт итүчеләргә кагыла. Шулай ук транспортта йөриячәк. Шул сәбәпле балалар бакчалары ябылмаячак. Те родители, которые будут находиться в режиме нерабочей недели, они не приведут детей в детский сад, а те родители, которые работают и обеспечивают жизнедеятельность республики и не могут остановить свою работу, они в безусловном порядке имеют возможность привести своего ребенка в дошкольное образовательное учреждение, чтобы не передвигать ребенка по территории, чтобы не перевозить и так далее. Коронавирус ЗАГС-ка да барып җитте. Хәзер тантанага килгән кунаклар саны шикләнәчәк. Уннан да артык кеше килә алмаячак. Вируска каршы тагын нинди чаралар күрелә, хәбәрчебез дәвам итә. Татарстандагы соңгы булган хәлгә карамастан, коронавирус шәһәрдәшләренең бирелгән гаризалары сонына йогынты ясамаган. Шәһәрнең ЗАГС идарәсе җитәкчесе Рәвилә Зарипова сүзләренә караганда, алар элеккеге режимда эшлиләр, бар тик яшь парларга туйга 10 кешедән дә күбрәк чакырмаска киңәш итәләр. Бу яңалыклар күчмә теркәүләргә дә кагыла. Парлар теркәү датасын күчергә уйласалар, ЗАГС хезмәткәрләре аларга моны дистанцион рәвештә эшләргә ярдәм итәргә әзер. 32-28-99 или приемныйга звонить итәргә 34-92-03 номеры буенча и үзләренең фамилияларын әйтәләр, кайсы көнгә регистрация язылышу көне билгеләнгән булуын әйтәләр һәм әйтәләр кайсы көнгә күчерәсе килгәннәрен. Без алар белән сөйләшәбез, аларга кайсы дата удобно, аларга булышабыз, соңрак вакытка теркәргә әзер. Еш парлардан тырсыз ЗАГСта хезмәткәрләр турында да кайгыртканнар, чөнки биредә элеккеге режимда шулай ук үлем, туыны теркәү бүлекләре, архив һәм аерылышу бүлеге эшли.
помещенияларны 1 сағат сайын дезинфекциялейбіз. Шулай ук специалистларның үзләренең средстволары бар, кулларын обрабатывать итәләр. Һәр кабинетта безнең шундай приборлар тора, алар шушы һаваны чистарталар, микробларны, вирусларны үтерәләр. Әлеге чаралар 2020 елның 19 апреленә кадәр гамәлдә булачак. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Дәүләт автоинспекциясе коронавирус инфекциясе таралудан яклауга юнәлдерелгән өстәмә чаралар күрә дип хәбәр итә Эчке эшләр министрлыгының матбугат хезмәте. Аерым алганда автомобильләрне теркәү срокларын бузган өчен санкциялар вакытлыча гамәлдән чыгарыла. Моннан тыш транспорт чараларын теркәү, имтиханнар кабул итү һәм машина йөртү таныклыкларын бирү хезмәтләре хәзер дәүләт хезмәтләренең бердәм порталы аша алдан язылу буенча гына башкарылачак. Бузга чыгу куркыныч. ГИМС хезмәткәрләре шәһәрдәшләрне куркыныч турында кисәтү өчен атна саен рейдлар үткәрә. Узган атнада гына бузга чыккан кешеләрне һәм хайваннарны коткару очраклары күп булды. Коткаручылар белән бергә Комсомол районы буенча рейдка безнең төшерү төркеме дә чыкты. Боз калынлыгы төрле җирдә төрлечә, шуңа күрә боз астына төшеп китү ихтималы зур. Коткаручылар шәһәрдәшләрне бозда булу куркынычы турында берничә тапкыр кисәтте. Узган ял көннәрендә генә дә ГИМС хезмәткәрләре 3 кешене коткардылар. Актаныш районында ир-ат батып үлде. Коткаручылар сүзләренә караганда, хәзер бозга ышанырга ярамый. Хәтта калынлыгы 15 сантиметрдан артык булса да, ул кеше тәненең авырлыгы астында ярылырга мөмкин. Вот начинает двигаться, если как бы сказать более однозначно, то вот если вы посмотрите залив, вот здесь на элеваторном канале, здесь течение очень небольшое, поэтому лед может составлять в пределах 15-20 сантиметров. Но это не означает, что он очень твердый и может удержать человека. У нас буквально в пятницу на прошлой неделе человек тоже попытался пройти Меликеску, но вес тела не выдержал, соответственно, провалился. На что была проведена спасательная операция. Ташу якынлаша, күчмә чаралар атна сайын үткәреләчәк. Бүген рейд Мәләкәс елгасы буенда узды. Без Комсомол администрациясының хезмәткәрләре бергә МЧС, полиция, ГИМС хезмәткәрләре белән атна сайын бер тапкыр чыгабыз рейдка. Кешеләр белән очрашабыз, аларга профилактик әңгәмәләр үткәрәбез, су кагыйдәләрен әйтәбез. Су кагыйдәләрен бузучылар бүген очрамадылар. Куркыныч бозга чыккан өчен административ җаваплылык каралган. Кагыйдә бозучыларга 2000-нән 3000 ярым сумга кадәр штраф яный. Боз калынлыгы 7 сантиметрдан ким булганда куркыныч санала. Әмма хәзер нинди калынлыкта булса да ул көпшеләнгән, тиз уалучан. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Ленар Султанов, яңалыклар. 2020 елда Габдулла Тукай исемендәге Татарстан Республикасы дәүләт премиясын алуга тәкъдим ителгән әсәрләрне һәм эшләрне каралды. Татарстан президенты карамагында Габдулла Тукай исемендәге Татарстан Республикасы дәүләт премияләре буенча комиссия һәр яклы фикер алышу өчен кандидатларны күрсәтү турында карар кабул итте. Алар арасында шәһәрдәшебез язучы Факиле Сафин да бар. Ул премияга саташып атканы таң, роман триологиясе һәм Гөлҗиһан повесте өчен дәгъва итә. 12 кандидат арасында татар композиторлары әсәрләреннән, халык җырларыннан төзелгән концерт программалары өчен Идрис Газиев, Габдулла Тукайның иҗади мирасын фәнни тикшерүләре өчен Зөфәр Рамиев һәм башкалар бар. Бу сүзгә соңгы җиткерәсе мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. В выставочном центре «Экспокама» с 20 марта по 5 апреля выставка продажи индийских товаров. Индийские товары в выставочном центре «Экспокама». 0+.